Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Мин әйтер идем, прекрасный молодежь, так надежный, воспитанный. Так что прекрасная молодежь для будущего. Сәлам, дуслар! Менә, дуслар, тыңлап узгансыздар, шундый оптимистик рухлы безнең хөрмәтле ветераннарыбыз. Шуларның берсе Сәхап абый Илалов сугышка 1942 елда китә һәм аңа нибары 18 яшь кенә була. Менә күрәсезме, аның күкрәгендә күпме медаль. Әлбәттә инде бу медальләр шушы э, дәһшәтле сугыш елларының бер истәлеге. Исәннәрнең кадерен белик. Илебез 74 нче җылы, чәчәкле, матур, инде аяз күкле язын каршы алды. Яшьләр тукталышының бүгенге чыгарылышында без безгә шушы тыныч тормышны бүләк итүчеләрне искә алырбыз. Ветераннарга булышу безнең иң зур бурычыбыз. Шуңа күрә аларга ярдәм кулын сузарга ашыгыгыз. Исәнмесез. Кул чабам. Казан кооператив институтында Бөек Ватан сугышы ветераны Харих Сәлгҗан улы Салихов белән очрашу чарасы үтте. Күкрәкләренә орден-медальләр таккан чал чәчле ветераныбызны күргәч, барлык килгән кунакларның безгә тыныч тормыш бүләк иткән өчен рәхмәт хисе уянды. Харис хәзрәт, сез ветеран сугышы буларак, яшьләргә нинди теләкләрегез бар иде? Сугыш ветераны буларак, минем яшәргә бер генә теләгем бар иде. Ул да булса яшәргә, үлмәскә. Менә ул мин шуннан да зур теләгем юк иде. Миңа хәзер 92 яшь. Менә шушы 92 яшьнең иң мөкатдәс һәр минуты балаларга якын булу, мөлаем булу, аларны юатышу һәм кая гына барсалар да балалар Кемнәр белән генә очрашсалар да, нинди генә океаннарны кичеп әйләнеп кайтсалар да, минем балаларга иң зур теләгем тәртипле булу. Сүзең, куәтең, хәрәкәтең илән һәр җирдә дә башкаларга үрнәк булу. Бер генә дә булса кешене рәнҗетмәү. Кечкенәдән Сабый вакыттан әгәр дә бала шуны калебенә, күңеленә салып куя икән, гомеренең хәерле дәвамында һәрвакытта ул бу сүзгә тугры була. Бүгенге көндә яши торган балалар кемгә шушы матур тормышлары белән кемгә рәхмәт әйтүләрен белергә тиеш. Менә бүген безнең ветераннар җыелды. Алар шушы олуг кешеләр, бөек кешеләр, шушы студентларыбызга сугышта булган очракларын сөйләп, ул тормышларын сөйләп, студентлар бүгенге тормышларының, бүген матур тормышның гыйбрәт Ләрен белеп, шул тормышка риза булып яшәсеннәр иде. Үзем күрдем, үз күзләрем белән үкереп акты ничек елгалар. Балалар күк ничек үкси-үкси яшен түкте ярсып җир ана. Үзем күрдем, ничек моңлы кояш Болыт аша җиргә сузылып, үксеп үпте, үксез балаларын. Сугышның тынганына күпме еллар узса да, халыкның хәтерендә Бөек Ватан сугышы иң авыр, иң дәһшәтле сугыш буларак сакланыр. 9 май бәйрәменең күркәм традициясе Үлемсез полк акциясе. Быел да яшьләр туганнарының фотолары белән урамга чыкты. Шул исәптән хәбәрчебез Зөлфия Хәсәнова да. Үлемсез полк чыннан да үлемсез икәнен күрсәтте. Чөнки 9 майда меңләгән кеше Казан урамнарында үзенең әби-бабайларының геройлыкларын искә төшереп, аларга рәхмәт әйтеп, шушы акциядә катнаша. Данная акция 9 мая проходит у нас уже пятый год, с 2015 года. Тогда у нас участвовало 3000 человек в Парке Победы. Сейчас у нас уже в том году 163 тысячи, в этом году, я думаю, еще больше. Мы не ссылаемся на цифры, для нас это не главное, но это показатель того, что это всенародная акция, все хотят принять участие. И ежегодно количество участников растет в связи с тем, что друзья, родственники рассказывают о том, что они принимали участие, и все хотят принять участие. Если посмотреть сейчас, пройтись вот среди колонны, там люди стоят, общаются, рассказывают свою историю, да, о своем герое, о семейном герое, рассказывают, передают свои чувства, которые у них сейчас есть, и это основное, это самое главное в рамках Бессмертного полка. Син бүген Үлемсез полкның әйдәп баручысы булып торасың. Сиңа шушы вазифаны тапшыру ул дулкынландыргыч моментмы? Нинди хисләр кичерәсең? Әйе, әлбәттә, бу бик дулкынландыргыч минем өчен. Мин беренче тапкыр мондый зур күләмдәге Үлемсез полк акциясендә катнашам. Һәм инде беренче рәттә бару миңа лаек булган өчен мин бик шатмын. Инде безнең арттан шундый зур инде колонна бару барачак. Инде бу чыннан да бик дулкынландыручы булып тора. Ләйсән, син дә үзеңнең хисләрең турында сөйләп кит инде. Мин бик горурланам бу бәйрәм белән. Ул безнең гел йөрәктә, гел уйда. Һәм бу баннерны алып барып, мин үземне горур дип уйлыйм. Минем дәү әтием үзем сугышта булган иде. Һәм ул сугышта кайтты. Ул минем кайтты да һәм аннары үзе безгә балаларга һәм хисләр сөйләде. Бу минем дәү әтием, әниемнең әтисе була, ул сугышта сугышкан һәм авыртуына карамастан 9 майга кадәр сугышын дәвам иткән. Тулышы буенча без Кукмара районыннан булабыз инде. Инде шул менә удмурт бабайыбыз Ленинградта үзе вафат булган ие. Шул блокада Ленинграда. Әле менә бергәлектә монда дип әйтик. Мы сегодня пришли всей семьей, взяли всех 4 наших дедушек, третий год подряд ходим. Вот сначала с 2 только дедушками ходили, потом вот через военные архивы подняли вот эту всю память, нашли всю информацию, сделали еще дедушек. Еще одного не смогли взять, просто уже рук не хватило, прадедушку не взяли бы. Без бүген әби бабайларыбызны искә алырга килдек, ләкин фотографияларыбыз калмады, югалып бетте. Но без онытмыйбыз, әби бабайыбызны килдек, Бессмертный полкка. Горурланасызмы шушы Әйе, бик җиңү белән? горурланабыз. Сезнең кемнәрегез катнашкан сугышта? Минем прадедушкам, прабабушкам, әти ягыннан да, әби ягыннан да, баба ягыннан да. Ишетсен барлык галәм. Май аенда мәктәп укучылары, студентлар мөхтәрәм ветераннарыбызга ярдәм итә. Безнең республикабызда Җиңү волонтерлары бар. Шуларның берсе Динә Гилязова. Динә, сәлам. Нинди эшләр башкарасыз шушы бәйрәм алдыннан? Исәнмесез. Без инде төрле-төрле акцияләр үткәрәбез, квестлар. Менә 25 апрельдән башлап безнең Казанда Георгиевский ленточка дигән акция үтә. Без 15 мең ленточкаларны тараттык инде. Шулай ук ветераннарга булышабыз, йөрибез. Ә ветераннарга нинди ярдәм күрсәтәсез? Ну, безнең акция бар, Письмо Победы дип атала. Без менә мәктәпкә барып, шундый хатлар язып балалар белән ветераннарга барабыз. Анда инде нинди ярдәм кирәк, шулай булышабыз. Кайберсе белән сөйләшеп кенә утырабыз, кайберсегә ниндидер ярдәм кирәк, булышабыз инде шулай. Ә менә Җиңү волонтерларына ничек язылырга була? Кайдан мәгълүмат алырга була? Без бөтен социаль челтәрләрдә бар, Инстаграм, ВКонтакте, шулай ук кушылып та ярый. Бик күп мәктәпләрдә дә безнең школьный отрядлар бар. Һәм шул социаль челтәрләрдә, әйе. Динә, волонтер юлында, волонтер эшендә сиңа бик зур уңышлар телим. Ә безнең яшьләр тукталышы алга таба дәвам итә. Бар дөнья җиңү язын каршылаганда, студентлар үзләренә язгы кәеф бүләк итә. Агымдагы атнада бар яшьләрнең дә көтеп алган республика күләм студентлар язы фестивале узды. Быелгы фестиваль нәрсә белән истә калды? Алдагы сюжетта. Яз һәм студентлар безнең республикабызда гына түгел, ә барлык ил буенча инде синонимнарга әверелде. Ни өчен икәнен хәзер белербез. Чөнки бүген студентлар язының республика этабының гала-концерты үтә һәм әрсезләр белән бу вакыйганы күрә алмый калмады. Ты что наделала? Это же была твоя зарплата! Вот так надо было! Деньги деньгам, деньги деньгам. Да ладно, все, хорош! Хөрмәтле кунакларны ничек итеп каршы алалар. Рәхмәт, бик зур. Сезгә моның өчен түлиләрме? Нет, просто есть жарко, наверное. Сез кайлардан килдегез? Бүген нинди номер белән катнашасыз? Без Чаллы шәһәреннән килдек. Народный биюләр биибез. Безнең ансамблебез Сәйяр исемле. Без бүген Кырым татарлары биюен биеп күрсәтәчәкбез. Мин, мәсәлән, икенче класстан шөгыльләнәм бию белән. Һәрберсенең Ә үзенең. хәзер сез ничәнче класста? Хәзер инде дүртенче курс. Бармадыгызмы? Юк. Аякларын авырта Киресенчә, дәрт керә генә. Аяклар авырта башламадымы соң? Юк, әйбәт алар. Спорт. Карт кайгач күрербез инде. Нәрсә белән аерыла менә Чаллыдагы студентлар язы һәм Казанда үткән? Монда масштабы зуррак. Һәм төрле-төрле яктан номерлар. Ә сездә бер яклы гына. Ну, без дә үзебезнекеләр, без үзебезнекеләрен күреп үскән. Бу люстрага ошаган име? Кызлар, сез монда бүген нишлисез? Ни өчен шулай матур итеп киендегез? Безнең беренче чиратта без Россиягә үттек. Безнең номер белән һәм бүген без региональный концертта катнашачакбыз. Алла бирсә. Ә, нинди номинациядә катнашасыз? Менә бу костюмнарны кем текте сезгә? Без үзебез тектек. Ну, безгә под руководством дип әйтим. Безнең руководительләр бар. Бик күп вакыт үтте шул. Сезне дизайнга ничек шулай, нинди җилләр белән китерде? Мин үзем шул кечкенә вакыттан ук кызыксынам. Тегү белән модель буларак һәм бу университетта шундый һөнәрләр шундый группа булганы өчен бик шат булдым. Күргәнегезчә, бүгенге студентлар язы кояш кебек балкып торды һәм җылы үтте. Зөлфия Хасанова, Ильяс Хәялин махсус яшьләр тукталышы өчен. Яшьләр тукталышының һәр чыгарылышында без максатчан, үз-үзенә ышанган геройларны күрсәтәбез. Бүгенгесе дә шундыйлардан. Җәлилдә туып үскән Илнар Шәмсетдинов үз эшен моннан өч ел элек башлап җибәрә. Хәзерге вакытта аның карамагында чәчтарашханә һәм кофейня, ягъни кафе эш урыны. Ә ни өчен нәкъ менә ул шушы ике юнәлештә тукталганын без хәзер аның үзеннән сорарбыз. Сәлам, Илнар. Сәлам, Әзилә, ул сиңа. О, кайнар кәһвә. Рәхмәт. Илнар, әйдә без э, әңгәмәбезне башлап җибәрик. Белүемчә, синең менә бу эшмәкәрлек юлыңны иң элек әти-әниең кабул итмәгән. Нәрсә белән бәйле иде бу? Әйе, Әзилә, дөрес. Мин үзем Җәлилдә тудым, Җәлилдә үстем, Җәлилдә укыдым. Әти-әнием, алар геолог профессия буенча эшлиләр. Шуңа күрә миңа да киңәш бирделәр, шул геолог, нефтяник булып эшләргә. 11 класс бетергәндә мин, естественно, әти-әнине әти-әнине тыңладым һәм Мәскәүгә укырга киттем. Мин МГУ университетта бетердем, нефтяник нефтяник профессия буенча. Аннан соң дүртенче курс беткәндә безнең практика булды Лукойл компаниядә. Без практикага утырдык, 20 кыз, малай шул офис системаны сез аңлыйсыз. Миңа максимально кызыксындырмады шул профессия, чөнки иртән киләбез, утырабыз, эшлибез, обедка чыгабыз, аннан соң кич китәбез өйгә. Роботлар кебек. Роботлар, әйе, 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 әйе. Миңа шул драйв кирәк иде. Драйв, шул риск, белмим. Креативлык, иҗадилык җитмәде. Шулай, шулай, шулай. Бер ай эшләдем, аннан соң әти-әнигә шалтыратам. Әти, әни, вот мин анда бер тренинг булды Мәскәүдә, тренингны бетердем. Әти, әни, бизнес ачарга телим. Миңа акча кирәк, бирә аласызмы, пожалуйста, мин обязательно верну бер ярты елдан соң. Әни Әни әйтте, ярый, улым, давай попробуем, акча җибәрәбез. Әти әйтте, юк, улым, эшләргә кирәк, шул бизнес ул безгә түгел, ул кайдадыр Америкада була, Европада була, Россиядә түгел. Әти рөхсәт бирмәде. Әти-әни Рөхсәт бирмәгәч, мин Америкага китәргә уйладым. Америкада МГУ бетергән егет пицца ташучы булып эшкә урнаша. Бер караганда, шул эш бик күп акча китерми кебек, китерми кебек. Ләкин Америкада шундый әйбер бар, халык син күп елмайсаң, Синең күп акча була. Вот шулай. Шундый кызык. Шулай кызык. Һәм шул пицца Мин Америкада яшәсәм, иң бай хатын булыр идем. Шулай, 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 шулай. Шуңа күрә татар кешеләрне анда бик ценить, ценить итеп әйтергә дә була. Чөнки без бик күп елмаябыз, бик күп шаярабыз. Шуңа күрә бер көнгә мин 20 мең сум эшли ала идем. Эшли ала идем. Менә бит. Димәк, син Америкадан бик баеп кайттың инде, әйеме? Шулай, шулай, шулай. Мин анда ярты ел яшәдем, ярты ел эшләдем. Аннан соң мин шул обратный билет алгач, Мәскәүгә килдем һәм шул интернетка кердем дә яздым. Нинди шәһәрдә бизнес ачарга була? Һәм анда бер ни, рейтинг булды. Мин башта Мәскәүдә, Мәскәүдә уйладым ачырга минем беренче бизнес. Анда Мәскәү 20 урында булды һәм Казан 3 урында булды. Белмим нигә, аннан соң берәр укыгач аңладым, Мәскәүдә бик зур конкуренция бар. Казанда шундый конкуренция пока юк. Казанга килгәч, минем беренче направление ул парикмахерская. Вот без хәзер монда утырабыз, минем парикмахерская беренче. Минемчә, бик яхшы урын таптым. Бик күп кеше йөри, шуңа күрә монда да бик күп, бик күп клиент, клиент бар. Һәм бу парикмахерскийда хәзер уже икенче ел бара. Икенче ел бара. Бик яхшы эшлибез. Димәк, урыннан да күп әйбер тора, әйеме? Конечно. Бизнеста Америка, Америкада әйтәләр, беренче ул локейшн. Локейшн, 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 ул беренче правило бизнесның. Илнар, син әле бик яшь, ләкин шулай да инде менә нинди синең тәҗрибәң бар. Менә әйтеп кит әле, нинди кыенлыклар белән очрашырга туры килде? Бүген синең мастер авырып китте, иртәгә налоговый килде, өченче көн, белмим, оборудование ватылды. Ватылды, әйе, әйе. Шуңа күрә Минемчә, вот шул проблемаларны чишү, ул основной характеристика бизнесменларга. Без тагын бер направление ачтык, ул кофе бары. Шулай ук без бер федераль компания белән хәзер договор подписали, һәм безнең кофе бар аларның территорияләрдә ачабыз. Но, русча әйтсәк, сотрудничаем, сотрудничаем с большой компанией. Шуңа күрә безнең планнар бик амбициозный. Безнең яшьләребезгә синең теләкләрең. Яшьләр, минем киңәшем, күңелегез нәрсә куша, шуны эшләгез. Беркемне дә тыңламагыз, эшләгез. Күзләрем йом, җырымны тыңла, йөрәгеңне ач, каршыга атла. Ләкин син кабат китәсең, йөрәк ярыла. Кара төндә аең булырмын мин, ләкин миннән бары көләсең син. Ни кирәк сиңа, ни кирәк сиңа, җавабын эзлим. Башка кызлар арасыннан сине күзлим. Һәр күңелдә син ясаган яралар, аларны тик вакыт дәвалар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Әни күңелдә син ясаган яралар, аларны тик вакыт дәвалар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан, гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Мин сиңа дәшәм, син мине тыңла. Хисләрдән куркма, күземә кара. Ләкин син кабат китәсең, ничек чыдарга? Синең өчен барына әзер мин. Ләкин миннән һаман көләсең син. Ни кирәк сиңа, ни кирәк сиңа, җавабын эзлим. Башка кызлар арасыннан сине күзлим. Әби күңелдә сине сыган яралар, аларны тик вакыт дәвалар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Әрни күңелдә сине сыган яралар, аларны тик вакыт дәвалар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан, гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Газапланма. Безнең юллар бер, тик параллельдә Кисешмәс бер дә бу дәвердә Бәлки бәхетле кушылганнар Язмышка ришвәт биргәннәр Син минем җинаятьнең шаһиты Хисләрне үтердем, сүнде уты. Юк, шаһит түгел, син агу. Йөрәкне җитәр, җитәр, чагу. Әрни күңелдә син ясаган яралар, аларны тик вакыт дәвалар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Әрни күңелдә син ясаган яралар, аларны тик вакыт дәвалар. Минем хисләрем белән син уйнама, гел артыңнан, гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Газаплама. Гел артыңнан, гел артыңнан, гел артыңнан, гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Гел артыңнан, гел артыңнан, гел артыңнан, гел артыңнан. Газаплама. Гел артыңнан, гел артыңнан, гел артыңнан, гел артыңнан йөрермен дип уйлама. Гел артыңнан, гел артыңнан, гел артыңнан, гел артыңнан. Газаплама. Ә бүгенгә ярты сәгатьлек тукталышыбыз азагына якынлашты. Синең белән Айзилә һәм Ваня иделәр. Очрашканга кадәр. Сау бул. Эх, иң шәпләре.